Яхшылыктан тыш башка өстенлекләрне белмим дигән бөек композитор, классик музыканың төп фигурасы Людвиг ван Бетховен. Исәнмесез, бу белем дөньясы тапшыруыбызның алдагы минутларында. Балаларга иң яхшысы 2 яңа балалар бакчасы кайда ачылды? Яңа тормыш ятимнәр бушлай торак ничек алырга мөмкин? Казан Республикасы география дәресләрендә нинди хаталар була? Петряч районында 2 яңа балалар бакчасы ачылды. Богородская һәм Киек авылында мәктәпкәчә белем бирү оешмалары барлыкка килде. Булар барысы да демография милли проекты катнашында. Киектә яңа балалар бакчасы 2нче мәктәпкәчә оешма булачак. Беренчесе Алтын балык 2019 елның ахырында ачылды. Бүген анда 333 бала йөри. Узган программаларның берсендә аның турында сөйләп үткән идек. Яңа әкият балалар бакчасы исә 220 бала өчен исәпләнгән. Богородская авылында 120 урынлы яңа бина барлыкка килде. Балалар бакчасы алтын ачкыч дип атала. Ул тылсымлы булырмы? Һәм дә Петряч районында тагын ничә бала чиратта тора? Эльвина Минабетдинова материалында. Якты һәм матур нәкъ менә шулай күренә Петряч районында төзелгән яңа балалар бакчалары. Районда балалар бакчаларын күптән көткән иделәр. Күпләр балаларын Казанга алып килергә декретта балалар белән өйдә утырырга мәҗбүр булган. Яки туган җирендә иске балалар бакчасына йөртү туры килде, кая урын җитмәгән. 2 балалар бакчасы ачылу турында яңалык район халкы сөендерми кала алмады. Бу безнең Богородский авылы халкы өчен, безнең балалар өчен шундый зур, матур, яңа бина төзү ул бик зур бүләк булды. Шуңа күрә безнең хөкүмәт, үзебезнең республика хөкүмәт башлыкларына, үзебезнең Петряч администрация вәкилләренә бик зур рәхмәтлебез, төзүчеләргә бик зур рәхмәтле. Балалар бакчалары 2 катка ия, һәр әйбер заманча, азык-төлек урыны, музыка һәм спорт заллары, уңайлы һәм якты төркемнәр белән җиһазландырылган, якты бүлмәләр, төсле диварлар һәм шкафлар, йомшак келәмнәр, мавыктыргыч уен зоналары һәм уңайлы караватлар. Территорияда балалар өчен уен мәйданчыклары урнаштырылган, барысы да уңайлы вакыт уздыру өчен эшләнгән. Куюк бистәсендәге әкият дигән яңа балалар бакчасында хәзерге вакытта барлыгы 12 төркем формалаштырылган. 2 яшьле төркеме 2 яшь кадәр, 6 төркем 2 яшьтән 3 яшькә кадәр, берсе 3 яшьтән 4 яшькә кадәр һәм 2 төркем 4 яшьтән 6 яшькә кадәр. Шулай бер әзерлек төркеме бар. Балалар бакчасы 220 балага исәпләнгән. Хәзерге вакытта 150 бала йөри. Биредә балаларның ярышлык үсеше өчен барлык шартлар да тудырылган. Как вы думаете, почему он называется жук-семиточечник? Потому что у него 7 точек. Барлыгы 14 педагог, шуларның 18-е тәрбияче, логопед, психолог, физкультура һәм музыка укытучылары бар. Балалар бакчасы киләчәктә күп телле балаларга эшләячәк. Балаларны рус, татар һәм инглиз телләренә өйрәтәчәкләр. Лена Айнединова әкият балалар бакчасы тәрбиячесе, районда балалар бакчасы ачылу күптән көтелгән вакыйга дип әйтә. Күптән түгел ул гаиләсе белән Петряч районына күчелгән. Моңа кадәр Лена шәһәрдә тәрбияче булып эшләгән. Яңа эш урыны сайлау очраклы түгел. Монда чират тәртибендә аның улына эләгү насыйп булды. Монда килгәч инде әлбәттә көттек садикны. Үземнең улым башка группага эләкте. Миңа бик зур шатлык, чөнки җәяү генә йөрергә була, транспортка акча түгәргә кирәкми. Балам да шатланып йөри, ярата садикны, яңа садик, уенчыклар күп. Алтын ачкыч Петряч районындагы Богородская авылында ачылган тагын бер яңа балалар бакчасы. Хәзер бакчада нибары 6 төркем. 2 төркем 2 яшьтән 3 яшькә кадәр һәм 4 төркем 3 яшьтән 7 яшькә кадәр. Хәзерге вакытта балалар бакчасында барлыгы 120 бала. Бу әкияттәге балалар бакчасы. Монда бөтен уңайлыкларда бар балаларны тәрбияләү өчен, шөгыльләрне уздыру өчен һәм балаларның үзләренең
üstlerinde эшләү өчен Хәзер балалар бакчасына педагогик коллектив жыйыла. Хәзерге вакытта 2 тәрбияче җитми. Балалар бакчаларында педагоглар җитмәү проблемасы бүгенге көндә актуаль булып тора. Бераз яшь кешеләр үз өстенә балалар белән даими булырга җаваплылык алырга тели. Әмма алтын ачкыч балалар бакчасында андый очраклар да бар. Инзилә Батулина мәгариф буенча икътисадчы, хәзер тәрбияче булыр өчен яңадан әзерләү үтә һәм балалар бакчасында эшли. Балалар бакчасы эчендә балалар арасында татар телен үстерүгә ярдәм итәргә тели һәм киләчәктә түгәрәк оештырырга планлаштыра. Әлбәттә инде балалар бакчасында балаларны яратмыйча эшләү мөмкин түгел. Алар белән күбрәк буласы килә. Менә алга таба да уйлап торам, берәр түгәрәк оештырып җибәрергә. Biz өйдә татарча гына сөйләшәбез. Шуңа күрә балалар бакчасында дагы татар теле буенча балаларга күбрәк белем бирәсең килә. Алга таба балалар бакчасы эчендә экология, инглиз теле, менталь хисап, кул эшләре һәм мәктәпкә әзерлек түгәрәкләрен тормышка ашырырга планлаштыралар. Балаларның туган як турында белемнәрен үстерүгә аерым игътибар бирергә ниятлиләр. Яңа бакчаларга урнашырга теләүчеләр күп, күрше авыллардан да килүчеләр бар. Әмма Питрәш районының яңа балалар бакчаларында урыннар җитмәү сизелә. Балалар бакчалары демография милли проект ярдәмендә ачылды. Рәсми ачылыш 2022 елның 17 февралендә узды. Дәүләттән фатир алган ятим балаларда күптән көтелгән өй төен уздыра. Ата-анасыз калган һәм балалар йортларында яки тәрбиягә алган гаиләләрендә тәрбияләнүче балаларга торак махсус фондтан резервлардан бирелә яки дәүләт программасы буенча махсус төзелә. Быел Татарстанда 600 ятим баланы торак белән тәэмин итү планлаштырыла. Казанда һәм Чаллыда ятимнәр өчен яңа торак сатып алуга гына да 280 миллион сумнан артык акча тотылачак. Узган ел Татарстан президенты катнашындагы дәүләт торак фонды 636 ятим баланы торак белән тәэмин итте. Дәүләт хисабына программада катнашучыларга республиканың төрле районнарында социаль ипотека йортларында бер бүлмәле фатирлар тапшырылды. Аларда отделка эшләре башкарылган, сантехника җиһазландырылган, электр һәм газ плитәләре, янгын сигнализациясе датчиклары бар. Минем хезмәттәшләрем дә күптән түгел бер үй туенда кунакта булып кайтты. Надежда Носова Леногорск балалар бакчасын тамамлаучы. Узган елның сентябрендә 20 яшь тулды. Шул вакытта ул фатиры милли итеп алган. Надежда балалар йортына чорыннан ук актив җәмәгать эшләрен алып барды. Спорт бал бөйләре белән шөгыльләнде, төрле шәһәрләрдә чыгыш ясады. 2016 елда балалар йортыннан чыгарылгач 2 белем алды. Туган шәһәре Леногорскида, икенчесе Казанда. Сәүдә-икътисад техникумы, хәзерге вакытта сатучы консультант булып эшли. После этого я вернулась уже через 2 месяца в Татарстан. Шуннан соң 2 айдан соң Татарстанга кайттым, эш таптым һәм туганнар янында вакытлыча яшәдем. Эшләгән вакытта әкренләп фатирны тәртипкә керттем. Әле 10 ел элек кенә ятим һәм балалар йортларынан тамамлаучыларга торак алу процедурасы катлаулы тыелган иде. Башта сертификат алу, аннары фатир алу чират барлыкка килде. Бүгенге көндә мондый катлаулык тумый. 14 яшь тулгач, канун вәкилләре баланы исәпкә куярга тиеш. Документлар күп функциялы үзәккә ай дәвамында тапшырыла. Алга таба белдерү мәгариф министрлыгына тапшырыла. Министрлык һәм комиссия тарафыннан торак бирү турында карар чыгарыла. Ребенок обучается, заканчивает эти учебные... Бала укый, уку йортларын тәмамлый. Ул 2 тапкыр бушлай белем алырга хукуклы. Ятим бала. Менә бездә Надя белән очрак, ягъни ул беренче мөмкинлек белән дә, икенче мөмкинлек белән дә файдаланган. Һәм ул бу фатирны төгәл көтте, чөнки аны теркәделәр. Ул министрлык базасында иде. Менә шушы документларны куеп, дипломны кушып, ул мәгариф министрлыгына мөрәҗәгать итте. Һәм инде үз дипломнарын бирде. Кырымнан кайтканнан соң фатир әзер иде. 14 яшьтән 23 яшькә кадәр торак булмау турында хәбәр итәргә кирәк. Закон буенча фатирны барлык ятим балалар һәм балалар йортларыннан тамамлаучылар ала. Кемнең милкендә тораклары юк. Баштан фатир социаль наем шартнамасы буенча 5 елга бирелә. Яшәүчеләр коммуналь хезмәтләре өчен генә түли.
Бу чорда ятим балаларга ярдәм итү үзәге фатирның һәм аларның яшүчләренең хәлләрен тикшерә. Мы проезжаем эти квартиры 2 раза в год, смотрим, чтобы, не дай бог... Без фатирларны елга 2 тапкыр узабыз, карыйбыз, балаларны күп чыгармауларын тикшерәбез. Кемдер чит кеше яшәмәсен өчен, коммуналь хезмәтләрне балалар вакытында түләүсен өчен, балаларның барысы да әйбәт булуы инану өчен. 5 елдан соң без инде чиста намус белән бу баланың киләчәгендә ышаныч белән аңа торакны үз милкенә тапшыра алабыз. Надежда Носова шулай ук Татнефть төркеменнән өстәмә рәвештә елына 60 мең сум күләмендә финанс ярдәмендә ала. Надежда мисалында акчаны акыл белән бүлгәндә көнкүреш техникасы һәм мебель сатып алырга була. Надежда Носованың да 2 сеңлесе бар, хәзер икесе дә фатир алу исемлегендә. Мы все? Агымдагы елның февраль айында Алсу Устаджи торак иясе булды. Алсу тумышы белән Казаннан, Шатлык ятимнәре йортында тәрбияләнгән. Соңрак гаилә белән кызлыкка алынды. В порядке очереди, соответственно, есть документы все. Чират тәртибендә документлар бирелгән булса, барысы да дөрес, барысы да әйбәт. Безгә Мәгариф министрлыгыннан карар бирәләр. Бу региональ опека органнары һәм шуңа бәйле рәвештә аларның компьютерында ул күзәтелә һәм ел саен күпме фатир бирелә, чиратлап фатир һәркемгә бирелә. 21 яшендә икенесе өчен опекун булды. Абыйлары да хәзер айрым фатирларда яши. Алсу югары белемле икътисад һәм бухгалтер исәбе белгечлеге буенча КФУны тәмамланган. Хәзер төрек теленнән тәрҗемәче булып эшли. Эштән тыш Алсу улын тәрбияләү белән шөгыльләнә. Как только детей включают в список, они получают право на получение очередного жилья. Балаларны исемлеккә керткәннән соң алар чираттагы торак алу хукукына ия. Монда берничә мизгел бар, аларны аңларга кирәк. Закон буенча торак бирелә балаларга, алар белем алганнан соң яки кораллы көчләр сафларында хезмәт иткәннәр һәм башкалар. 18 яшьтән үк түгел. Әгәр бала укый, уку йортын тәмамлагач ул аларга тиеш. Ятим балаларга ярдәм итү үзәге эчендә балалар йортларыннан соң хезмәт күрсәтелә. Теләгән сорау белән мөрәҗәгать итеп була. Социаль юридик һәм психологик ярдәм күрсәтәләр, төрле чаралар оештырыла. Мы же не знаем, в какой момент застройщики сдадут дом. Без төзүчеләр йортны нинди вакытта тапшырачагын белмибез бит. Ягъни ел башы булырга мөмкин, ел азагы булырга мөмкин. Ярдәм итү өчен без үзебезгә яшәү өчен кабул итә алабыз. Бездә яшәү бушлай, безнең үзәкләрдә, социаль күнәкәләрдә. Фатирлар базасы бөтен Татарстан буенча урнашкан. Шаган торакны сайлау мөмкинлеге бар. Торак алу өчен акча федераль һәм төбәк бюджетларыннан бүлеп бирелә. Соңгы елларда фатир алу артты. Ахыргы 3 ел дәвамында Татарстан Республикасында ел сайын 600-гә якын фатир ятим балалар һәм балалар йортларынан тәмамлаучылар өчен бүлеп бирелгән. Казан Республикасы. Әйе, дөрес ишеттегез, ул кайда урнашкан? Бу хакта Нияз Рахман үзенең автор сәхифәсендә сөйләр. Кызыклы тәнәфестә интернеттан мәгариф, балачак һәм фән дөньясы турында уникаль яңалыклар. Исәнмесез, язгы каникулларга да озак калмый. Димәк, урамда рәхәтләнеп уйнар вакыт җитә. Ә без сезнең белән интернет дөньясына күз салыйк әле. Бу тәнәфес сәхифәсе, димәк, сезне алдагы минутларда да иң кызыклы яңалыклар көтә. Казан кая ул дип сорасалар, дөрес җавап нинди була? Сез беләсезме? Әлбәттә, ул һәр татарның йөрәгендә. Ә менә Кашыр урта мәктәбе укытучылары бу хакта белмәгән ахрысы. Биредә география белеме буенча сораштыру үткәргәннәр. Сорау шундый: Идел буенда кайсы төбәктә демографик хәл югары диелгән? Монда Калмыкия Республикасы, Самара, Ульян һәм Казан Республикасы бар. Әлеге видеоны яздырган әти кеше Роман да моңа шакката. Республика Казань — это вообще, конечно, на втором месте Калмыкия, но Казань, республика, я вообще оттас. Имтиханны яхшы билгегә тапшыру өчен студентлар нинди генә адымга бармый. Ул шпаргалка ясау, кәрәзле телефон куллану турында әйтеп тә торасы юк. Ә менә Һиндстанда бер студент барсында шокка тора. Ул операция ярдәмендә колагына Bluetooth динамик урнаштыра. Тән төсендә булган әлеге җайланма белән ул имтиханга керә. Ә телефонын яшерен кесәгә салып куя. Баксаң, әлеге операцияны бер табиб хастаханәдә ясаган. Тик менә ни кызганыч, имтиханны гына студент тагын тапшыра алмый. Аның әлеге соңгы мөмкинлеге дә кулданыш кына. Аны тоталар, җайланманы алалар. Эх, бәгать шундый якын булган бит. Профессор, конечно, лопух, но аппаратура при нем. Как слышно? Как слышно? Бүгенге менә шулар иде. Очрашырбыз. Сау булыгыз.
Сіз де яңалыкларыгыз белән уртаклашыгыз. Моны безнең аккаунтларда яки Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы битләрендә эшләргә мөмкин. Яхшылыкка ышану өчен аны эшли башларга кирәк. Бу сүзләрне рус язучысы Лев Толстой әйткән. Исән булыгыз, очрашырбыз.